Хәерле көн Татарстан, хәерле көн хөрмәтле телевизор караучылар. Бүген 2 апрель сишәмбе. Студияда сезне мин Эльза Әхмәтҗанова сәламлыйм. Тапшыруыбызның иҗат төркеме белән бергә безнең белән булган тамашачыларга күтәренке кәеф, файдалы эш көне теләп калабыз. Бүгенге көнгә кереп калган кайбер тарихи вакыйгаларга күз салып китик. Бүген халыкара балалар китабы көне билгеләп үтелә. Әйтергә кирәк, балалар әдәбияты чагыштырмача күптән түгел генә барлыкка килгән. 17нче гасыр уртасына кадәр әти-әниләр, әбиләр балаларга нигездә телдән әкият сөйләгән. Хәзерге вакытта балалар әдәбияты аерым бер юнәлеш булып тора. Бүген аутизм авыру турында мәгълүмат тарату көне. Аутизм нерв системасының даими бозылуы. Ул гомернең беренче 3 елында күренә һәм җинес, милләт һәм социаль-икътисади статуска бәйле булмаган авыру. Бөтендөнья сәламәтлек оешмасы мәгълүматларына караганда, аутизмлы балалар саны ел сайын 13%-ка арта. Сәбәпләре арасында нәсел һәм әйләнә-тирә мөхит йогынтысы атала. Санкт-Петербург шәһәрендә урнашкан Россия этнографик музеенда татар халкының төрле этнотөркемнәренең уникаль үрнәкләре саклана. Аларны хәзер бер җыентыкка тупланган татар киеме альбом каталогында күреп була. Үземне бүген чын татар кызы дип хис итәм. Безнең китапта язган без Шиһабетдин Мәрҗәниның һәм Каюм Насыйриның татар костюм белән бәйле хезмәтләреннән үзекләрне дә бирдек. Мин хәзер аңладым Шиһабетдин Мәрҗәниның язган сүзләрен. Хатын-кызларның мәҗлесләрдә нашы бик хисап күп бизәнү әйберләре киеп барганнан соң чәчләрдә чәч төпләре булган, чәч төбе дип атала ул. Алар да бик матур бизәлгән көйәнтәле чулплар белән, менә бу шундый матур тизмәләр һәммәсе дә Карл Фукс язганча татар хатын-кызның дагы бизәнү әйберләренең авырлыгы 17 килограммга җитә торган була дигән. Һәм шуңа күрә дә ул татар хатын-кызын күргәнче аны ишетәсең ди. Чөнки алар чыңлап бик матур тавыш биреп торганнар, аның әллә кайдан менә татар хатын-кызы килүен күрсәтә торган булганнар. Җыентыкны тәкъдир итү чарасына килүчеләр барысы да милли киемнән булмасалар да татар милләтенең бер өлеше икәнен яхшы тоя. Китап Россия этнографик музее Республикабызның Фәннәр академиясының Галимҗан Ибраһимов исемендәге тел, әдәбият һәм сәнгать институтының уртак иҗат җимеше. 20 елга бер тапкыр гына чыгалар. Чөнки аны ясау шактый катлаулы. Бик күп материал җыярга кирәк, конкрет музей әйберләрен, фәнни яктан эшләргә кирәк. Инде татар костюмы дигән нәрсәне уйлаган вакытта без беләбез бик күп авылдан җыган материалларны. Ул авыл кешеләренең киемнәре, анда теге эшче киемнәр дә бик күп. Безнең бар бит әле шундый менә костюм дип атарлык әйберләр дә. Шәһәр халкында булган, байларда булган. Шуңа күрә безгә менә альбом чыгарган вакытта аңар игътибар иткәннәр 2 катламда киемен күрсәтергә кирәк безгә. Чөнки безнең элитар төркемнәрдә яшәгәннәр, гади халыкта булган һәрберсенең үзенең киемнәре булган. Аннан соң бит шундый нәрсә, гадәттә татар халкының киеме төрле төбәктә төрлечә. Әмма уртак әйберләр дә бар. Менә милләт ешкан вакытта барлыкка килә бер костюм комплексы. Ул инде гомум милли кием. Мәсәлән, безнең баштагы төбәдәләр шуның бер өлеше. Калфаклар, хатын-кызларда. Менә ул шушы бер костюм барлыкка килү бер төрле. Ул күрсәтә инде мәдәни яктан татарлар милләт булып инде 17 елга кадәр ишеп биткәнлеген күрсәтә безгә. Менә бу альбомда алай бердә чагылдырылган. Музей берәмлекләренә сакланучы хәзинәләр авторы халык үзе дип белдерде чыгыш ясаучылар. Кайчандыр оста кулы тегүчеләр теккән күлмәкләр, бизәнү әйберләре, милли киемебез үрнәкләре, коллекциялар җыючы, сәүдәгәрләр, фотосурәтләр төшерүче ярдәмендә саклап калына. Аларның исемнәре билгеле булмаса да, галимнәр һәрберсенә рәхмәтле. Борынгы кием үрнәкләре замана коллекционерлар тырышлыгы белән дә саклана. Алай гына да түгел, Гөлшат Ногайбәкова кебек битараф булмаганнары элеккеге кием үрнәкләренә реконструкция ясый. Басмага килгәндә исә моның тормышка ашырылуы танылган сәнгать белгече Рауза Солтанованың үҗәтлеге аркасында килеп чыга. Янәшәдә үзе кебек тынгысыз фикердәшләрне туплап, эшне ахырга кадәр җиткерә ул. Милли йөзебезне күрсәтә торган берничә әйбер бар. Иң мөһим ул йорт һәм безнең үзебезнең кыяфәтебез.
Біз біздің татарлығымызны күрсәтәсебез келсә, шу милли үзенчәлекләребезне яхшы белергә тиеш. Шуңа күрә дә безнең максатыбыз үзебезнең нинди байлыгыбыз бар, менә Россия күләмендә иң зур Россия этнография музеенда 4000-гә якын безнең экспонат бар. Татар костюмы белән бәйле. Менә без шуларның иң асылларын сайлап алып, халыкка күрсәтергә булдык. Бу монда безнең иң мөһиме комплекслар бар. Казан татарлары бар, этник группалар бар, крешеннәр бар, татар мишәрләр бар, Казан татарлары, Касыйм татарлары, Сибир татарлары бар, Кострома татарлары да бар. Безнең декоратив гамәли сәнгатьнең бөтен байлыгы менә шушы костюмда күренә. Китапка кергән һәрбер үрнәк искиткеч. Аларга карап, кеше кулларының усталыгына гаҗәпләнмәй мөмкин түгел. Татар костюмы формалашу озын тарихи юл үткән. Музей экспонатлары гадәттә тамашачыга кием сәнгатенең югары үрнәкләре генә тәкъдим итә. Басманы төзүчеләр фән ягыннан да татар костюмы ул нәрсә дигән сорауга җавап бирергә тырыша. А как он развивался исторически? Как шло формирование от тарихи яктан нинди үзгәрешләр, гасырлар эчендә милли кием ничек формалашкан? Бу җитди һәм катлаулы сорау. Музей экспонатлары арасындагы киемнәр гади, эшче халык киеме түгел әлбәттә. Милли кием дип әйткәндә, без беренче чиратта бәйрәм киеме турында сүз алып барабыз. Төрле шигү үрнәкләре белән бизәлгән киемнәрне гадәттә елына, күп очракта гомердә берничә тапкыр гына кигәннәр. Аларны кадерләп саклаганнар, нәселдән нәселгә тапшырганнар. Халкыбызның кием үрнәкләрен элек-электән зәркән бизәнү әйберләре тулыландыра. Тәкъдир чарасына оста куллы зәркәнче Рифкат Мөхәммәтшин күз ягын алырдай эшләрен алып килгән. Китапны төзүчеләр үзләре өчендә ачышлар ясамый калмаган, һәрбер фотоны тиешле сыйфатка җиткерер өчен Россия этнографик музей хезмәткәрләре кабат-кабат төшереп, республикабыз белгечләре хөкеменә тәкъдим итә. Җыентыкның бизәлеш өстендә эшләгәндә дизайнер Розалина Мусабирова татар костюмы бизәлешенә сокланып, анда булган алтын, көмеш, фирүзә төсләрен альбом битләренә күчерә. Китап бик көтеп алынган китап, чөнки бу китапта күптән күрсәтелмәгән этнография музей экспонатлары урын ала. Кайбер экспонатлар беренче тапкыр күрсәтелә. Безнең зәркән эшләүчеләргә, ювелирларга, күлмәк тегүчеләргә, безнең костюмны өр-яңадан бүгенге көнгә туры китереп тегер өчен безнең тарихыбызны өйрәнеп, шушы костюмнарны карап, аны ничек гүзәл, нинди тырышлык белән эшләнгән киемнәрне бүгендә кабатлап эшләргә мөмкин. Алар безнең татар дөньябызның байлыгын күрсәтә. Әлбәттә, яңа тормыш, яңа таләпләр белән карыйсың инде, современный стиль дип әйтәбез без. Шулай да безнең менә әби-бабаларыбыз эшләгән дизайн костюмнар, алар шул кадәре бөек, бик тырышып эшләнгән, һәрбер детале уйланып эшләнгән. Мәсәлән, зәркән украшенияларны караганда, анда асыл ташларның шундый төрле төсләре берсе белән ничек күренә, матур булып тоела, барысы да уйланылган, эшләнгән. Бу китап бик бай китап, миңа калса, аны өйрәнергә кирәк. Анда бик тулы эчтәлек язылган, тарихы да бик бай, һәм инде дизайн ягыннан караганда, ул шушы бай костюмнарны, безнең бай традиция сандыгын, культура сандыгын шундый ачык итеп, матур итеп күрсәтә, аны кулланылырга кирәк. Дизайнерларга, бу зәркән эшләүчеләргә, инде тарих өйрәнүче кешеләргә дә, инде гади кешеләргә дә бу бик бай кирәкле китап.
Әлеге китаптагы үрнәкләрне күреп, татар халкы өчен горурлык хисе туа. Татар, рус һәм инглиз телләрендә дөнья күргән татар киеме җыентыгы милли байлыгыбызны барлау, дөньяга таныту белән бергә бүгенге заман рәссам модельерлары өчен дә, тарихчылар өчен дә, киләчәк буыннар өчен дә файдалы булыр дип ышанасы килә. Татарлар гына түгел, үз тарихын, мәдәниятен хөрмәт иткән һәр халык киләчәк буыннарга мирас калдыру турында уйлана. Казан Федераль университетының Лобачевский исемен йөрткән музей бүлмәләрендә шушы көннәрдә күрше дусларыбыз Мордовиядан килгән күргәзмә урнашкан. Мирасның яңа туқымасы күргәзмәсендә Мордва дизайн осталары борынгы милләт нигезендә заманча кием үрнәкләрен тәкъдим итә. Һәм шуны да әйтергә кирәк, бу мәсьәләне алар уңышлы гына башкарып чыга. Это создание модной одежды для условно такой повседневной носки, которую... Көндәлек киеп йөрү өчен модулы коллекция иҗат итү турында уйландык. Мордва халыкларына хас булган чигү үрнәкләрен кулланып, аларны нигез итеп алып, заманча кием үрнәкләрен булдырдык. Һәр бизәкнең, милли киемнең үз тарихы бар. Ә ул тарихны сакларга кирәк дип, аз сызыклап әйтәсе килә. Безнең проект һәм күргәзмәбез нәкъ шуларны максат итеп куйды да инде. Күргәзмә Мордовияның Степан Эрзи исемендәге сәнгать музее хезмәткәрләре республиканың рәссам һәм дизайнерлар берлеге белән гамәлгә ашырыла. Мордовияның баш каласы Саранск шәһәрендә уңышлы гына узган күргәзмәне оештыручылар күчмә итеп дәвам итәргә булган. Экспозиция үз иченә 150 нөсхә сыйдырган. 2 зур өске кием коллекциясе, сәйләннән башкарылган бизәнү әйберләре, төрле йоннан башкарылган әйберләр, яулыклар. Борынгы Мордва бизәкләре хәтта замана шоперлары һәм спорт киемнәрендә дә чагылыш тапкан. С этническим колоритом, а точнее, если быть, то с уже цифровой вышивкой. Биредә этник колоритлы замана киемнәрен тәкъдим итәбез. Дөресрәге цифрлаштырылган чигү үрнәкләре белән башкарылганнары. Әлеге коллекция нигезендә мокша кул осталары чиккән бизәкләрне тукмага цифрлы печать аша күчердек. Гаять зур эш башкарырга туры килде. Башкалабыз Саранскта узган күргәзмәгә 1 ел дәвамында әзерләндек. Эшебезнең нәтиҗәсен Казан тамашачысына күрсәтә алуыбызга да куанабыз. Күргәзмә Казан Федераль университетының этнография һәм археология музеенда сакланучы Мордва халкының мирасы белән тулыландырыла. Биредә милли чигү үрнәкләре, бизәнү, тарихи фотолар урын ала. Проводили ученые Казанского университета, а также члены общества археологии, истории и этнографии. Узган гасырларда Казан университеты галимнәре, тарих һәм археология берләшмә әгъзалары җыйган үрнәкләр биредә урын алган. Россия империясендә яшәүче халыклар белән кызыксынганнар, бигрәк тә көнчыгыш халкы белән. Бу экспонатлар мирас итеп кенә калмый, Казан университеты студентлары өчен бәйләп бетергесез өйрәнү чыганаклары булып тора. Университет музейлары галимнәр белән бергә югары квалификацияле белгечләр әзерләү турында уйлана. Мордва телендәге «тюз» сүзе татар телендәге «төс» белән туры килә түгелме соң? Күп милләтле Татарстанда рус һәм татар милләте белән Мордва халкы төп халыкларның берсе булып тора. Конечно же, отрадно, что в нашей республике сотрудничество между регионами всегда хорошо сплоченно работает. Төбәгара багланышларның булуы сөендерә. Соңгы халык санын алу Татарстанда 13 меңгә якын Мордва яшәвен күрсәтте. Мордва 2 субэтноска бүленә: Мордва һәм Мокша. Шулай ук Татарстанда гына Мордва каратайлар яши. Алар Мордва милли киемен кия, Мордва аш-суын пешерә, татарча сөйләшә. Тагын бер үзенчәлек аларның монда хәзерге вакытта автономиялары бик актив эшләп килә. Һәм әле тагын шусы гына алар монда бик матур бәйрәмнәр үткәрәләр. Аларның үзләренең ансамбльләре бар, үзләренең милли киемнәре белән аларда чыгышлар ясыйлар. Барлык зур республика күләмендәге чараларда алар бик актив катнашалар. Һәм менә бүгенге күргәзмәдә нәкъ шуның бер дәвамы булып тора. Мондагы коллекция шуша җирле музейдан һәм дә инде шуның белән бергә Сарансктан алып килгән костюмнар белән күрсәтелгән. Һәм монда костюмнарның яңача вариациясы, ягъни яңа күзаллау белән шулай итеп күрсәтелгән. Менә мондагы костюмнар ул бит һәрбер милләтнең
үзенчәлеге костюмнар белән дә билгеләнә. Һәм дә аның нинди халәттә булуы, һәм дә аның ничек итеп халыкка барып җитә алуы, алар шулай ук бик үзенчәлекле, чөнки һәрбер билге, менә шушы һәрбер киемдәге алар бит билгеле бер философик мәгънәгә ия. Ул да бит юктан гына түгел. Димәк, инде бу гасырлар дәвамында дәвам итеп килгән әйбер һәм хәзерге этапта аны яңача шушы булган традицияларны куллана алу, менә без аларны хәзерге коллекцияда шулай итеп күрдек. Ул бик зур әйбер, чөнки бу тарихка кайту дигән сүз. Бу үзеңнең мәдәниятыңа кайту дигән сүз. Бу үзеңнең борынгыңга һәм дә үзеңнең булган тарихыңны яңадан хәзерге буынга җиткерү дигән сүз. Мордовия музейларына сакланучы милли кием җыентыклары нигезендә Мордва халкы костюмына яңа сулыш өрелә. Спрос очень большой, и все просят... Кызыксыну гаять зур. Коллекциядагы булган жилет, итәк, күлмәк дисеңме, тектерергә тырышалар. Гадәти кием белән милли үрнәкләрне оста итеп аралаштырып була. Шуның мисалы булып, өстендәге үзенең коллекциядан жилет. Тулайым алганда, күргәзмәдәге булган һәр киемне көндәлек киеп. Халкыбызның милли кием үрнәкләрен, иҗатыбызны һәм гореф-гадәтләребезне республикабызның дәүләт җыр һәм бию ансамбле саклап килә. Татарстанның данлыклы коллективы шушы көннәрдә Россия буйлап зур гастрольләрен башлап җибәрде. Беренчеләрдән булып, ансамбль чыгышын Казан тамашачысы хозурына тәкъдим итте. Халкыбызның мирасы дип исемләнгән концерт үз иченә ансамбльнең йөзек башына әверелгән һәм төрле елларда иҗат ителгән программаларны сыйдырган. Кичә кабатланмас аулак и вокаль-хореографик күренеш белән ачылып китә. Горефләребезне күрсәтсәк, без шуның да иң бәхетле кешеләр дип санап, ни димәктән җыр һәм бию ансамбле ул тарих. Ул гомер буе татар милләтенә, татар сәнгатенә хезмәт итә. Шуңа күрә безнең иң көчле эшебез үзебезнең даныбызны һәм үзебезнең мул илебезне һәм мул егетләребезне, кызларыбызны дөнья күләмендә күрсәтергә. Бүгенгә шулар, янәшәгездә яхшы кешеләр, матур хәбәрләренә булсын дигән теләктә калып, мин Әзәк Мәҗәдне сезнең белән саубуллашам. Һәр көнегезне матур фикерләрдән генә башлагыз. Исән, имин булыгыз.